Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Жейнің бірінші күні нинди вакыйларга бай булды алга таба карагыз. Тукталышларда урнашкан кибетләрдә спиртлы эчемлекләр сатуны дәвам итәләр. Эшмәкәрләргә карата нинди җәза каралган Гүзәл Шиһапова ачыклады. Еврика мәдәният үзәгендә татар халкының горыф-гадәтләрен барлыйлар. Кияү мунчасы йоласы ничек үткән? Май айында Дәүләт алкоголь инспекциясы хезмәткәрләре 24 закон бузу очрагын теркәгән. Алар арасында алкоголь белән тыелган вакытта сәүдә итү, мәктәп, медицина биналары янында сату, фанфуриклар сату һәм җәмәгать транспорты тукталышларында алкоголь сату. Теманы Гүзәл Шиһапова дәвам итә. А на остановках можно продавать? Не знаю. Татарстан кунакханәсе тукталышында урнашкан кибеттә сыра саталар. Кибетче моны яшерми, закон бузуы турында белми. Шәһәрдәшләрнең кайберләре бу күренешне аклый, кайберләре каршы. Ярамый. Вообще кирәк түгел андый нәрсәгә. Теге исерекләр алсын дип, төштендә алсын да китсен дип алырга менә яны. Ясарга менә кирәк түгел. Алкоголь можно везде продавать, это на желающего. Если человек хочет взять алкоголь, он всегда его возьмет. Если он не захочет... Неважно, на остановке или Да. не на остановке, он везде его в каком найдет. месте, он найдет даже в этом, где-нибудь спирт какой-нибудь, горючая смесь такая есть, да? Вот. Очень она для человека вредная. На остановках нельзя продавать. Магазин для этого есть. Шалыда тукталыш янарында урнашкан кибетләр саны 80-гә якын. Аларның күбесендә закон бозыла. У сотрудников госалкогольинспекции нет полномочий по демонтажу или закрытию торговых объектов. Такие нарушения выявляются в составе мобильной группы, где присутствуют и сотрудники госалкогольинспекции, и сотрудники полиции, и сотрудники исполнительного комитета. В связи с выявленным нарушением на индивидуального предпринимателя накладывается административный штраф от 20 тысяч рублей. По части 3 статьи 14.16. Бинаны сүтү турындагы карарны башкарма комитет кабул итә. Узган елны райисполком тукталышындагы кибетне сүттеләр. Бу елның апрелендә универсам тукталышындагы җир-асты кече юлында тагын бер киоск сүтелде. Бирдә фанфуриклар сатканнар. Гүзәл Шиһапова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген һава торышына карамастан, халыкара балаларны яклау көненә багышланган чаралар күп кенә мәйданнарда узды. Балалар җиңү паркында, театрларда күңел ачты, экскурсияләрдә булды. Шулай да Габдулла Тукай скверында һәм КАМАЗ мәдәният сарае каршында булырга тиешле чара 5 июньгә кичектерелде. Асылташ социаль приютында концерт бина эчендә узды. Күңелле бәйрәмнән безнең репортаж. Концерт программасы балалар елмайсын дип атала, сабыйларны бәхетле итү олаларның төп бурычы. Асылташ социаль тернәкләндерү үзәге авыр хәлдә калган балалар өчен вакытлыча яшәү урыны. Халык ара балаларны яклау көнендә бирдә тәрбияләнүчеләр үзләренең яшьтәшләрен котлады. Аларга иң мөһим булган теләктәр җиткерде. Я выступаю сегодня в приюте Асылташ бабушкой. Я желаю детям жить счастливо, чтобы у них все было, и чтобы они не грустили никогда. Чтобы они хорошо себя вели, чтобы у них мама была хорошая, чтобы дети маму слушались, чтобы они никогда не плакали и были здоровыми. Асылташ приюты 60 кешегә исәпләнгән. Бүген анда ремонт эшләре алып барылу сәбәпле 40 кына бала тәрбияләнә. Ждем лето с нетерпением. Сегодня оно наступило. Значит, у ребят на лето обширная программа, начиная от того, что они поедут в лагеря, значит, будут отдыхать и оздоровляться. Старшие ребята у нас будут через центр занятости трудоустроены. Здесь на базе приюта будут заниматься благоустройством территории. Җәен учреждение лагерь сменасы режимында эшләячәк. Димәк, балаларны көн сайын мастер-класслар, концертлар, бәйгеләр сөендереп торачак. Гүзәл Шиһапова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар.
Мөмкинлекләре шикләнгән сабыйлар тәрбияләнүче Өммет интернат мәктәбендә балаларны яклау көне уңаеннан бәйрәм узды. Яшь тәрбияләнүчеләр янына кунакка республиканың мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов, шәһәр советы депутаты Илшат Фәрдиев һәм Чаллы мэры Ноэль Мәхтиев килде. Монда бит здание булгачлар, бу балаларга һәрвакыт медицина ярдәме кирәк. Шуның өчен без менә уйлаштык та инде эшебез тиз генә 1 миллион сумга шушы медик яктан җиһазларны алып бирергә, шушы балаларга киләчәктә тагында җиңелрәк булсын дип. Инде Аулак өйдә таныштылар, казымәсендә киленне сынадылар, аннары кыстырадылар, никах укыттылар, хәзер чират кияү мунчасына җитте. Эврика мәдәният үзәгендә татар халкының гореф йолаларын барлауга нигезләнгән проект эшли. Биредә артистлар элек актуаль булган гадәтләрне сәхнәләштерә. Кияү мунчасы йоласын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Кияү мунчасын үзем ягам. Кияү мунчасын ягу җаваплы һәм мәртәбәле эш булып саналган, барысын да йоласына туры китереп башкаручыга бүләк тиеш булган. Җиңдең да мунчада карап киттең генә түгел, чөнки ул яшьләрне беренче тапкыр куша торган урын. Һәм ул изге урын дип санарга да мөмкин. Чөнки шуңа күрә аның үзенең бер тәртибе, йолалары, кагыйдәләре бар. Элек мунча әзер булгач, кияү белән кәләшне әтәч каршы алган, әлеге йола яшьләр бер-берсеннән оялмасын өчен кирәк. Жан кисәгем белән беренче кияү мунчасына барганда, килеп кирсәк мунчага, анда әтәч. Тотындык әтәч куарга, әтәчебез мискинкәем. Мунчаның бердән-бер ачык тәрәзәсенә ошып кура. Мунчага кияү кәләшне күтәреп яки арбада төртеп алып барган, шугар алдыннан мунча ягучыга күчтәнәчләр төрле урыннарга яшерелеп калдырылырга тиеш булган. Әлеге гореф-гадәтләр төрле авылларда йөреп тупланган. Кайберләре бүгенге көннәрдә дә башкарыла. Эврика мәдәният үзәгендә бәби чәй йоласын күрсәтергә әзерләнә башлаганнар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 18-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 39 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 8 минутта башлана. Рамазан ялкаулык ае түгел, тырышлык ае. Хадистә әйтелгәнчә, Раббыбыз безне шушы табигый зәгыйфлегебезне җиңәргә, рәхәт тормыш теләүче минебез белән көрәшергә, изгелек кулыны туктатмый савап җыярга, җәннәт бакчаларына ашкынырга чакыра. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, мин дә барлык нәниләрне, сабыйларны җәйнең беренче көне белән котлыйм. Сезгә саулык, сәламәтлек, исән сау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.